Бүген Ирегүле кайнар кытлау сәламе ерак Электросталь шәһәренә аша. Әниебез, әбиебез урынына калган иң хөрмәтле яраткан апабыз Рәшидә Усман кызы Алишева 80 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шушы тантаналы бәйрәме уңаеннан аңа иң җылы теләкләрен туган якларыннан, Яңа Зимница авылыннан сеңелләре Разия Усмановна, Хадиша Усмановна, Расимә Усмановна, барчасы да бала оныклары белән. Тольятти шәһәреннән сеңелесе Илмира, энесе Иршат, Иске Кулаткадан сеңелесе Мәрьям, Сызрань шәһәреннән энеләре Рушан һәм Ирек барысы да гаиләләре белән җиткерәләр. Әлеге теләкләргә Яңа Зимница авылыннан барча туган дуслары да ихластан кушылалар. Кем язган соң бу тормышны, кем китабын укыган, шулай җырлана җырларда. Якыныбызның язмыш китабы бер үк катлаулы булып чыкты. Сугыш чоры баласы буларак, ишле гаиләдә ул бик авыр балачак күрде. Ачлык, ялангачлык дигәндәй гаиләдә иң өлкән буларак әниебезнең ул бик тиз уң кулына әверелде. Үзеннән соң туган эне-сеңелләрен үстерешергә ярдәм итте. Сугыштан каты җәрәхәтләнеп кайткан мәрхүмә әтиебезнең дә бер аягы булмау сәбәпле гаиләдә авырлыклар тагы да артты. Бар эш балалар һәм әниебез өстенә калды дигәндәй. Озакламый әтиебез дә вафат булды. Мәктәпне дә тәмамлап өлгермәгән кыз кияүгә чыкты һәм Мәскәү шәһәренә күчеп китте. Анда авыр эштә тимер эретү заводында хезмәт итте. Көн-төн эшләсә дә, гаиләсе өчен дә вакыт таба алды ул. 3 баласын тәрбияләп үстерде. Кызганычка каршы, аны бу дөньяда Аллаһ Тәгалә тормыш иптәшен җирләү белән генә түгел, бала югалту хәсрәте белән дә сыный. Мәрхүмә кызы Әминәсен бик яшьли ул җир куенына күмә. Апабыз Электросталь шәһәрендә, Мәскәүдә дә бик хөрмәт ителгән ак яулыклы абыстай. Ансыз бер мәҗлестә, дини бәйрәмнәрдә үтми дигәндәй. Берничә тапкыр ул хаҗ кылу бәхетенә дә иреште. 80 яшендә ул инде 3 онук әбисе, хәтта онукчасы да бар. Бүгенге көндә ул улы Шамил, килене Галя янында бик матур картлык кичерә. Кызганычка каршы, аралар ерак булганга күрешүләр бик сирәк безнең. Ләкин шуңа карамастан, апабыз гел элемтәдә булып, аның белән аралашып яшибез. Кадерлебез, яраткан кешебез безнең. Аллага шөкер, матур юбилееңа ирештең. 80 яшь, ул инде аз түгел. Бүген барыбыз бергә җыелып, сине матур гомер тантанаң белән котлыйбыз. Аллаһыдан сиңа бары саулыклы, озын картлык еллары сорыйбыз. Нык иман, камил акыл, кырыштай саулык белән әле озак еллар яшәргә насыйплар кылсын иде. Апабызның 80 яше. Бүген еракта үзе. Нишләптер яшьләнгән инде аның бәйрәмдә күзе. Әллә инде сагынудан, әллә гомер үтүдән. Нинди бәхет апай бит ул 80ләргә җитүдән. Раббым үзе сиңа язсын йөзләрне каршыларга, ике дөньяның бәхетле, хөрмәтле кылы булырга. Теләгебез бер ул апа, язсынчы күрешүләр, синең кебек сирәк туа шундый сабыр кешеләр. Котлы булсын юбилеең, кишер иманлы картлык, насыйп итсен алда әле татырга бәхет, шатлык. Продолжаем это письмо и на русском языке. В эти дни также свой день рождения празднует и наша замечательная сноха Галя, которая вот уже долгое время вместе с нашей сестрой живут вместе, как мама с дочкой. Сегодня все родственники хотим выразить ей благодарность за то, что она понимает, чтит и уважает наши традиции, за то, что она действительно смогла стать частичкой нашей большой семьи. Хотим пожелать оставаться такой же простой, здоровой и счастливой. Спасибо за то, что осчастливила и нашего брата. Желаем вам дожить с Шамилем и до золотой свадьбы. Пусть девочки радуют, а внуки приносят одно сплошное счастье. Пусть синяя птица в твой дом постучится. Желаем мечтам и желаниям сбыться. Для женского счастья ведь много не надо, чтоб были родные, здоровы и рядом. Пусть радость тебя каждый день украшает, а искорки весело в глазках играют. Ты даришь тепло, ты добро излучаешь, и этим ты ярче бриллиантов сияешь.
Пусть жизнь наполняется счастьем и светом, и будет любовью всех близких согрета. Желаю чудесных, волшебных мгновений. Скажем от души тебе мы с днем рождения. Хөрмәтле Рәшидә Усмановна, ихластан юбилейыгызның котлауларына кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Исән, имин яшәгез. Яшәп булмый ялгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түрләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түрләреннән чыга бит ул шул теләк. Dünyanın künləri tirilir, бар şadlığı qayğısı. Dilməsin bəğiri bizini, yuğaltılar aşısı. Tuğan üçün kirək, biz bir-bütün buluyq demək. Күңелләрнең түрләреннән чыга бит ул шул теләк. Бергә без бит көчле, иңне-иңгә куйганда. Матур уйлары белән